Bu Talyan Garmon 1937 yılғы. Балташта шығып келуші хизмет газетасы мөхәррире Вакиф Закиев бүләкләү тантанасына Тальяны белән килгән проектларын тормышка ашырганда онда уйнау осталыгында камилләштергән ул. Грантны милли моңнар дип аталган проектка тотканнар. Балташыбызда күп төрле милләт халкы яши. Алар арасында гармонда, баянда, корайда, гөсләдә, аннан соң Мари барабанда уйнаучылар бар. Менә шушыларны барлап киң җәмәгатьчелеккә тарату мәсьәләсендә эшне башладык. Гәҗит битләрендәге язмалар, социаль челтәрдәге видеолар Татарстан һәм Россия төбәкләреннән тыш чит илләрдә яшәүчеләрдә дә кызыксыну таба. Алар да укыган, караган һәм фикерен белдергән. Шулай алар халыкны мәдәнияткә тарта, аныкларымны да гармунда уйнарга өйрәтәчәкмен ди мөхәррир. Ә менә Ялкын журналы яшьләрне матурлык аша гореф-гадәтләргә якынайту максатын куйган. Төрле милләтләрнең элементларын, милли аксессуарларын бүгінгі образларға яраклаштырдык. Барлыгы біз 5 милләткә багышладык проектыбызны: Удмурт, Чуваш, Мари, Татар һәм Башкорт. Проектны тормышка ашыру өчен муенса, шулпы кебек бизәнү әйберләрендә табалар, стилист та ярдәмгә килә. Яшьләргә бит ул кызык, ниндидер экспериментлар ясау, үзләренең киемнәре белән бигрәк тә инде милли әйберләрне эшләүчеләргә дә бер идея булып торадыр. Чуваш телендә чыгарылучы Сувар газетасы телне саклап, халыкны саклыйбыз дип аталган проектны гамәлгә куя. Чуваш телендә шигырьләр конкурсы, форумнар, биюләрне өйрәтү буенча осталык дәресләрен оештыралар. Газетадагы язмалар чуваш теле укытучылары өчен файдалы материал булып та тора ди мөхәррир. Туган тел буенча сәбәпләр зур проблема икән. Основная проблема Бүген төп проблема мәктәпкәчә учреждениеләрдә мөдирләр әсбаплар юклый. Шуңа күрә рус телендә генә укыйлар. Балалар акцент белән сөйләшә. Комиссия рәисе Марат Әхмәтов бу мәсьәләне хәл итүдә ярдәм күрсәтүне ышандырды. Бүген русча укып яталар. Чуваш телендә чуваш телен өйрәнәселәр килә. Инде дәреслек юк икән, әсбап булса алып бирә кирәкме аларга? Үз акча түләсә алып бирә аласың. Конкурста барлыгы 56 газета, журнал редакциясе катнашкан, шуларның 34-е грантка лаек дип табыла. Аларның гомуми суммасы 5 миллион сум. Проектлар шул акчалар хисабына башкарыла. Татар теле генә түгел, төрле телләр, чуваш телләре, мари телләре, удмурт телләре, шуларның традицияларын саклау турында шуңа багышланган. Бик зур кызыксыну тудырды. Киләчәктә булса, шулар кызык булыр. Тагын да яңа фикерләр белән, яңа проектлар белән эшләп калыр. Марат Әхмәтов массакүлә мәгълүмат чараларының туган телне саклау һәм үстерүгә соллы өлеш кертүен билгеләп үтте. Туган телебезгә рухи ихтияҗ мәсьәләсендә ниндидер бер бушлык бар. Менә ул бушлыкны һәм әйткәнемчә милләттәшләребез күңеленә үтәрлек фикер белән безгә бик күп төрле чаралар кирәк. Менә шуларның берсе безнең бүгенге бәйге нәтиҗәләре. Үзләре иҗади изләнү белән урыннарга чыгып, шундый менә матур темалар табып, матур проектлар тәкъдим иттеләр. Конкурс алга таба да дәвам итәчәк. Каләм ияләреннән яңа иҗади, кылычлы һәм үтемле проектлар көтәләр. Гөлназ Сайфетдинова, Владимир Гурьянов, Яңа Гасыр каналы.